Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мехурбан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини вә милли программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәламегаләйкүм, газиз имандашлар! Ходайның илаһи шушындый матур көннәрендә без сезне Ихлас мәчетенең телевизион студиясендә сәламлибез. Быел Тукай шигырендәгечә, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява, кояш та күктән елмаеп һәрвакытта безгә карап тора. Шундый җылы, шундый рәхәт. Һәм шушы көннәрнең кадерен белеп, безнең төрле районнарда, республикабызның төрле төбәкләрендә халык бәйрәмнәре уза. Менә күптән түгел генә мин Тәтешле районының Аксәет авылында узган Туган авыл бәйрәмендә булдым. Аны инде күренекле җырчыбыз Салават Фәтхетдинов оештыра, аны инде Салават Сабантуе дип йөртәбез. Быел ул аеруча шулкадәр тирән мәгънәле, күпкырлы, шулкадәр матур, матур киң даирәдә узды ки, безнең районыбызның җитәкчелеге тырышлыгы белән, безнең мәдәният хезмәткәрләренең тырышлыгы, укытучыларның, тарихчыларның тырышлыгы белән ул шәҗәрә бәйрәме төсендә дә узды. Шулкадәр күп һәрбер авыл үзенең тирмәсен ямьләде. Мәсәлән, анда Атнабайлар тирмәсе бар иде. Аның эче музей кебек, шулкадәр. Һәм анда Атнабайларның бөтен нәселе, бөтен туганнары җыелган. Рәхәтләнеп гөрләштеләр, аларга башкалар кушылды, видеога төштеләр, рәсемнәргә, истәлеккә төштеләр. Анда инде Хәния Фәрхи тирмәсе бар иде. Хәния Фәрхинең туганнары, нәселләре җыелды. Бар иде Салават Фатхетдинов тирмәсе. Менә шулай итеп, һәр авыл үзенең күренекле шәхесләрен дә күрсәтергә өлгерде. Һәм инде, гадәттәгечә, анда инде Татарстаннан һәм Башкортстаннан иң күренекле, иң сәхнә йолдызлары катнашты. Һәм менә мондый һәрбер авылда диярлек, һәр атнада ял көннәрендә матур бәйрәмнәр уза. Классташлар очрашуы. Инде Уфада Салават Юлаев һәйкәле янына чыксаң, һәрвакытта күрәсең шундый төркем-төркем гөрләшеп, кочаклашып, бер-берсен сагынып килгәннәр, курсташлар очрашулары, авылда Әйт авылым бәйрәмнәре. Һәм менә без шушы тапшыруыбызда Яңа гасыр каналы төшереп алган шундый гүзәл бәйрәмнәрнең берсен тәкъдим итәбез. Бүген сезнең игътибарыгызга милләт атабыз Минәрәис Марван улы Усманов хакындагы сәхифәләрне тәкъдим итәчәкбез. Була бит шундый кешеләр. Үзләре матур. Була шундыйлары сүзләре матур. Була шундыйлары үзләре дә сүзләре дә эшләре дә матур. Шундый данлыклы, шөһрәтле милләттәшебез ул Минираис Марван улы Усманов. Аның хакындагы бу нәфис фильм 30 июнь көнендә Авыргазы районы Кәбәш авылының Сабантуй мәйданында булды. Ул бу авылның 270 еллыгына багышланган иде һәм бу авылның шөһрәтле шәхесләреннән булган Минираис Марвановичка да ул багышлана. Нәкъ шагыйрь әйткәнчә, Идел суы ага торсын, Усмановлар нәселе арта торсын. Быел Авыргазы районындагы данлыклы татар авылы Кәбәш үзенең 270 еллык юбилеен бәйрәм итә. Бу тантанага әзерлек күптән башланган иде. Авыл тарихына, аның күренекле шәхесләренә багышланган китап та нәшер ителә, шәҗәрәләр дә әзерләнә. Әлеге хәстәрлекләрдә авылдашларга атаклы якташлары, элекке елларда республика премьер-министры урынбасары, төзелеш министры булган Миңнерәис Мәрвән улы Усманов зур ярдәм күрсәтә. Русиянең һәм Башкортстанның атказанган төзүчесе, Авыргазы районының шәрәфле шәхесе, Галимҗан Ибраһимов исемендәге премия лауреаты ул. Менә февраль аенда Кәбәш юбилеена әзерлек барышын тикшергән чаралар да үтте. Авыргазы районының Кәбәш авылы үзенең 270 еллык тарихында төрле чорларны кичергән. Быел җәй аның юбилее зурлап билгеләнәчәк. Күләмле генә китап та әзерләнә. Алатыр уезды Нижегородская губернасыннан Өч семья Җомышлы татарлар, урысча Җылый татарлар дип атала, атап йөриләр, алатыр татарлар күчеп килеп утыралар. Алар лашман татарлары булганнар. Кәбәч авылы милләтебезгә байтак күренекле шәхесләрне биргән. Россиянең атказанган төзүчесе Миңлерәис Усманов шуларның берсе. Элекке елларда ул республика премьер-министры урынбасары һәм төзелеш министры вазыйфаларын да башкарды. Авылның юбилее уңаеннан зур бәйрәм оештыру тәкъдимен дә ул ясый. Туган төбәгенә еш кайтып йөрүен әйтә. Күршеләр бик әйбәт. Туганнардан да якынрак. Туганнар да бар, только алар Алатар урамында торалар. Ә күршеләр бик әйбәт, шуның өчен кайтып йөрдек авылларга, авылга белән халык белән бергә йөрдек инде, бергә эшләдек. Менә мин хөкүмәттә эшләгәндә әзрәк ярдәм иттем инде юллар эшләргә, газ эшләргә, авылларга бик әйбәт, хәзер халык бик канәгать. Җәйнең ямьле көнендә үтәчәк Саумысыз авылдашлар исемле бәйрәмгә әзерлек бүгеннән үк бара. Авыл мәдәният йортына җыелып, шул хакта сөйләшү оештырдылар. Авылдашлар төрле файдалы тәкъдимнәрен әйтә. Авыл турында китап чыгу, ул э, һәрбер авылда да булган эш түгел. Рәхмәт менә монда Мөдәррис э, Сафинга бик зур эш эшләй, бик күп эш эшләй китапны әзерләүгә. Мөдәррис абый Усмановка бик зур рәхмәт. Э, менә алар белән башланган эш бу авылның бәйрәмен үткәрү. Ике ел главный агроном булып эшләгәч, мине зур колхозга алып киттеләр Исмаилга. Шуннан халык сорагач, Председатель итеп алып килеп куйдылар монда. И председатель булып 79 елда колхозны кушканчы монда мин председатель колхоза булып эшләдем. Бәйрәмне оештыру хакында сөйләшү соңрак ветераннарның чәй өстәле артында да дәвам итә. Һәркем авылны кунак көткәндәге кебек матурлау, төзекләндерү буенча үз тәкъдимнәрен яңгырата. Менә халыкның тарихы, аларның үткәннәре турында яшьләргә тапшырып калдырасы килә. Бүгенге көндә безнең менә Кәбәч авылында шәҗәрәләрне уже әзерләп беттек. Уфа кунагы Миңлерәис Усманов элекке күршеләре булган Миңлебикә апаның хәлен белергә дә керде. Сайфулла бабайны беләсеңме? Алатыр Сайфулла бабай. Ул бит инде атлар карай. Миңлерәис Усмановның үз районына һәм туган авылына күрсәткән игелек-изгелекләре биниһая. Соңгы мисал итеп, Кәбәчтә фельдшер-акушер пунктын төзетүне китерергә мөмкин. Ә узган елда район туган якны өйрәнү музеен төзекләндерүгә 3 миллион ярым сум акча күчергән ул. Бай экспонатларны кадерләп саклау өчен иң уңайлы шартлар тудырылган хәзер биредә. Музеебыз Зур, экспонатларыбыз күп. Бүгенге көнне безнең 9000 чамасы экспонатларыбыз бар. Шуларның һәрберсен күрсәтәсе килә. Балаларга, халыкка сөйлисе, җиткерәсе килә. Ә инде менә шушындый бинада аларны күрсәтү безгә икеләтә дәрәҗәледер дип уйлыйм. Балалар, яшьләр элекке тормышны белмиләр бит инде. Шуның өчен бу музейларның әһәмияте бик зур. Тәрбияләү өчен балаларны, яшьләрне. Шуның өчен мондагы экспозицияләр, эшләгән экспозицияләр бик матур. Бөтен дәверләрне, сугышка хәтлек дәверләрне, сугыш вакытындагы, сугыштан соң дәверләрне күрсәтелә. Әлеге тормышны күрсәтәләр. Шуның өчен бик әйбәт музей, Толбаздагы музей бик әйбәт. Бөтен Тарихны чагылдыра, чагылдыра. 80 яшькә җитәргә тагы 2 ел калды. Барыбер нитмәй, онытмай безне. Җәй көне шундый зур Саумысыз авылдашлар дигән чара үткәрергә ул организовать итеп башлап йөрде. Менә әле шунарга әзерләнеп ятабыз инде тагын дүрт ай ярымнан. Ниһаять, бер елга якын әзерлек алып барылган истәлекле вакыйга көне килеп тә җитте. 2018 елның 30 июнь көнен барлык авылдашлар түземсезлек белән көтте. Юбилей тантанасы нәкъ шушы көнгә тәгаенләнгән. Саумысыз авылдашлар исеме астында Сабантуй мәйданында оештырыла киң колачлы бәйрәм. Туган төбәктә 15 еллап инде Сабантуйлар да оештырылмаган булган. Ә бит андый күмәк җыеннар милләтне берләштерә, яшьләр күңелендә туган якка сөю хисләрен арттыра. Миңнерәис Мәрван улы Усманов истәлекле юбилей уңаеннан якташларга бәйрәм үткәрүне үзенең изге бурычы дип таный. Бу хәстәрлекләрдә аңа авыл хакимияте башлыгы Фәнил Мөлеков та, башка авылдашлары да зур ярдәм күрсәтә. Мин күптәннән эзлидер идем. Авыл кайдан килгән, ничек кешеләр килгән монда. Менә үткән елны Карадык та архивларны күтәреп, кешеләр белән ярдәмләшеп таптык. Авыл 1747 елны нигез салынган. Менә шуның 270 елын былтыр үткәрелмәдек, шуның 270 елын үткәрергә булдык менә быел. Бер бәйрәм була инде 270 ел, саумысыз авылдашлар. Бер ел әзерләндек. Авылда әзерәк эш башла, эшләр башкарылды. Ихаталар яңарттылар, урамнар яматтылар. Бик матур фельдшерско-акушерский пункт эшләп куйдык. Хәзер җиһазлар гына калырды. Август аенда җиһазлары булса бик була. Менә бүген күрәсез, кешеләр күп җыелган, кешеләр күп җыелган. Без уйлайдырык, 10-12 тирмә булыр дип. Ә булар 20 булып киткән бүген. Без уйлайдырык, бер 500-600 кеше килер дип. Ә хәзер уже килгән кешеләр генә меңгә чама. Шуның өчен мин уйлыйм, көне дә бит үзегез күреп торасыз. Бик әйбәт көне. Шуның өчен бәйрәм яхшы үтәр дип уйлыйм. Кешеләр белән танышып, кешеләр белән сөйләшеп, бер-берсен күрсеннәр. Бик әйбәт менә бөтен олы яшьтәге кешеләр дә килгән. Бик әйбәт үтәр дип уйлыйм. Бу бәйрәмне без тормыш иптәшем Рәис белән бер ел әзерләнеп, менә шулай оештырырга ярдәм иттек. Бөтен авылдашларга бәйрәм булсын. Болай, болай җыелыш авылда булганы юк әле. Миндә 53 ел кәбәш килене. Менә шулай. Күршеләргә кайтып йөрибез. Кәбәштән аерылганыбыз юк. Малаебызның өе бар монда. Барысы да әйбәт. Әйбәт үтәргә булсын, Алла бирса. Шатланып кайтып китәргә булсын. 1740 еллардан соң Русиядә Идел буе халыкларны яңадан көчләп чукындыру башлана. Шул чорларда бер төркем татарлар чукындырудан качып китеп әлеге Куганак һәм Мөсәйле елгалар арасына килеп утыралар, урындагы җир хуҗаларыннан арендага җир алып. 1747 нче елгы халык исәбе алган чорда Мөсәйле елгасы тамагында урнашкан Каный, аннары Куганак, Атау Тамак, Түбәнге һәм Югары Мөсәйле исемле авылларда нигез салган, ягъни яки яннарына килеп утыралар. Нигез салалар яннарына килеп утыралар. Бу авыллар утырган урыннар әлеге Авыргазы һәм Стәрлетамак районнарына керә. Бүгенге бәйрәм миңа бик ошай. Вакыт җилләре белән саргаеп яткан кыйммәтле әйберләребезне халыкка күрсәтү иде бу бәйрәмнең. Бигрәк тә яшьләргә һәм онытылып барган халык йолаларын искә төшереп күрсәтергә иде. Әгәр дә инде менә шушы әбиләрнең, әниләрнең сандыкларында яткан әйберләрне күрсәтеп, яшьләребез шушы юлларны, халык йолаларын дәвам иттерсә, димәк, без бу максатка ирешкәнбез дигән сүз. Бүгенге бәйрәм безгә бик ошады. Без үзебез мәдәният хезмәткәрләре. Безне мәдәният йортыннан бик сорадылар җырларга бәйрәмгә килеп. Без бик шатланып килдек, җырладык. Бәйрәм бик күңелле, көн дә бик матур, халык күп, искиткеч инде матур бәйрәм, бик матур бәйрәм. Әйе, без Кәбәш авылының 270 еллыгына бик э, теләп, бик яхшы итеп килдек. Менә авыл хакимияте башлыгы Фәнил Фәнис улына бик зур рәхмәтлебез. Менә бу чараны матур итеп оештырган өчен, безне чакырган өчен. Без менә монда җыелдык Мулюков Гобәйдулла һәм Райхананың балалары, оныклары. Э, матур итеп әзерләнергә тырыштык. Дусларны, туганнарны, оныкларны барысын да чакырып, менә бергә матур итеп бәйрәм итәбез. Саумысыз авылдашлар бәйрәме өчен бик матур, иркен урын сайланган. Тантанага байтак гаиләләр тирмәләрен куйган һәм шәҗәрәләрен, күргәзмәләрен тәкъдим итә. Дуслар белән яшәү ямьле, дуслар белән күңелле, дуслар белән аралашып озынайта гомерне. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ясып бирә йөрәкләр, бетмәс шатлык, сүнмәс сөю, минем сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып тибә йөрәкләр, бетмәс шатлык, сүнмәс сөю, минем сезгә теләкләр. Элекке елларда сабан туйлары үткәрдек. Булды, авылдашлар кайттылар. Но соңгы менә бер 10-15, может, күбрәк тә булган елларда ул сабан туйлары үткәрелми башлады. Халык ничектер э, таралды, дөньялар үзгәрде дигән кебек инде. Менә шуннардан соң без менә безнең Кәбәш авылының 270 еллык юбилеен э, без уже белеп беләдер идек, шушыны үткәрер өчен Саумысыз, авылдашлар дигән тантана үткәрергә, шушы авылның юбилеен үткәрергә сөйләштек тә, әзерлек башладык. Аны шәҗәрәләр әзерләдек, китаплар чыгардык. Менә шушы һәркем үзенең нәселен, балаларын, туганнарын башлап киләчәк буынга менә шушыны тапшырырга кирәк. Без ату күбебез үзебезнең менә шушы авылда яшәдек. Габитовлар, ярты авыл Габитов. Без үзебезнең туганлыкларны да әлегә хәтле белмәдек. Менә безнең краевед иптәш Сафин шушы мәсьәлә буенча бик күп эш алып барып, архивлардан табып, менә шушы һәрбер фамилиянең, һәрбер нинең каян килеп чыкканы, Кәбәч авылы каян килеп чыккан, менә шушыларны безгә таныштырып, без менә шушыларны халыкка сөйләп, китап бастырып чыгардык. Бүгенге көнне ул китапны бөтен халык менә алды, укыйлар, танышалар. Шатланышалар. Бу әлеге бәйрәмнең әһәмияте шушы, бу киләчәк буынга без менә үзебезнең нәселлекне, бер-беребезнең туганлыкны и шушы э, традицияләрне, татар халкының традицияләрен киләчәк буынга тапшырырга дип әзерләндек. Саумысыз авылдашлар бәйрәме уздырылачагы турында бер ел элек үк игълан ителгән иде. Ал хәбәр булгач, кунаклар да бихисап. Россиянең төрле төбәкләреннән якташлар дәртләнеп, илһамланып кайткан. Безнең э, авыл өчен бу бик зур вакыйга. Мондый очрашулар булганы күптәннән юк иде инде безнең авылда. Менә Минерәис Марвановичка бик зур рәхмәт. Ул организатор дип әйтәсе килә инде. Авыл халкы бик моны күтәреп алып, бик яхшы итеп кушылып китте бу идеяга дип әйтәсе килә. Моны авыл сельсоветы, Фәнил абыйлар. Монда күп-күп э, көч салынган инде бу э, вакыйгага. Шуңа күрә бөтен организаторларга менә кемнәр булышкан, кемнәр тырышкан бу э, бәйрәмне ясарга бик зур рәхмәт әйтеп үтәсе килә. Менә рәхәтләнеп кайттык, Казаннан кайттык, хатын, балалар белән рәхәтләнеп кайттык. Менә ял итәбез, менә шундый матур тирмәләр ясап, авылдашлар бер-берсе белән күрешеп, серләшеп, сөйләшеп, күптәннән күрешмәгән кешеләр кайтып бу авылга авылыбызны тагын да бер зур дәрәҗәгә күтәреп җибәрде бу бәйрәм. Бүгенге көн бик матур. Бәйрәм, шатлык. И погода такая хорошая. Хотелось бы, я уж по-татарски не скажу до конца, потому что я ушел из деревни в 1961 году, после окончания Кировской средней школы. Военное училище Оренбургское, зенитно-ракетное училище. Закончил в 1964 году. Шесть лет служил в вооруженных силах э, Советского Союза в Белорусском военном округе. Был комсомольцем политотдела армии 7-й танковой. После этого в 70-м году поступил в военно-политическую академию имени Владимира Ильича Ленина. Проучился 4 года, стал доцентом. Дальше стал доктором исторических наук. Это настоящий полковник. Не мнимый, а настоящий полковник. Доктор исторических наук, докторантуру закончил. Стал старшим преподавателем, потом стал заместителем начальника кафедры. После каждый божий год приезжал, пока мама была жива, она умерла в 2006 году. Мои родители удивительные люди. Мама была председателем колхоза года войны, а отец был председателем колхоза, когда укрупнили колхозы маленькие деревни, значит, там отец был э, уважаемые люди, поэтому э, взял много от родителей, очень много взял от деревни, потому что эта деревня э, удивительно расположенная на трассе Уфа-Оренбург, но здесь э, столько фамилий, больше десяти, но они уже подружились, они уже э, стали э, родственниками, поженились, вышли э, замуж, и деревня развивается. Но трудности, они таковы, что и в нашем государстве, в нашем районе другого нет. Но народ трудолюбивый, работящий. Всю жизнь трудились. Было время э, личные э, отрицалось хозяйство, там, только коллективные. А теперь вроде и частная собственность, но не так просто это добиться, обрабатывать, жить. Я должен сказать, деревня не расширяется, ибо молодежи нет работы. Я очень благодарен своей судьбе, я благодарен своей деревне, я благодарен своему району Аургазинскому, я благодарен родной Башкирии, которая многонациональная Башкирия, но такая радостная, как мы говорим, по природе, как вторая Швейцария, как люди говорят, что имеет богатство, где все элементы Менделеева. Поэтому Башкирия – это государство в государстве, это люди-трудяги, это люди любители, любители и природы, любители работать, трудиться, жить, радоваться, любить, рожать. Рәхмәт, рәхмәт. Капкабыз ачык, рәхим итегез. Кайчан булмасын, түрдән үтегез. Күңелле итеп сез ял итегез. Бәйрәмебезне күреп китегез. Исәнмесез, кадерле кунаклар! Хәерле көн! Сезгә бездән кайнар сәлам! Рәхмәт сезгә, барыгызга да, ерак юлларны якын итеп, бүгенге олуг бәйрәмгә безне хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Сезгә күтәренке кәеф һәм шатлык-куанычлар телибез. Һәм бәйрәм бавырсагыннан авыз итүегезне телибез. Рәхмәт. Бәйрәм башында аны оештыруга күп көч салган Миңнерәис Усманов авылдашларын юбилей белән котлый. Рәхмәт Авыргазы районы хуҗаларына, Зөфәр Ядат улы Идрисовка, Федоров Владимир Исаевичка, чөнки шул сүзне чыгаргач, алар безнең максатны хупладылар, һәр яктан ярдәм иттеләр. Рәхмәт Риф белән Риф Мини Гарифович белән Сәймә Гариф кызына, чөнки алар һәрбер җыелышта ял көненә карамыйдан безгә килеп, безне өйрәттеләр, предложениеләр бирделәр. Шуны бәйрәмне көттек. Рәхмәт Мөдәррис Харис улына, менә ул үзегез күрдегез. Ул тоже миңа 9 елда ук тәкъдим иткән, әйдәгез, Кәбәш турында китап язабыз дип. Менә шулай вакыт үтеп китте. Ну, хәзер менә быелгы аның тырышлыгы белән, авыл халыгы тырышлыгы белән китап басылды. Быел китапны алырга була уже. Рәхмәт авылдашларга. Кайбер кешеләр һәр җыелышта катнаштылар. Өйрәттеләр, үзен өйрәндек. Читтән килгән авылдашларга рәхмәт, алар килделәр, безне тоже поддержали. Особое спасибо вот сказать хочу Николай Семеновичка, ул безнең һәр җыелышта булды, һәр җыелышта өйрәтте. Үзегез беләсез, бәйрәм көткәндә, кеше кунак көткәндә өйне себерәләр, юалар. Авылда шулай булды. Ихаталар ямалды, юллар ямалды. Матур итеп фельдшерско-акушерский пунктны эшләттек. Августта, Алла бирсә, җиһазларын да алгач, бик матур бина булырга тиеш, бик матур ярдәм күрсәтешкә кешеләргә. Шуны әйтергә кирәк, менә шушында, шул тауның башында без агачларны утырттык. 270 агач утырттык. Шул агачлар үсеп китсә, Алла бирсә, Кәбәчнең бездән яшьрәк кешеләре бөтен тауларны агач утыртырлар дип уйлыйм мин. Хотя Николай Семенович рекомендовал выступать только по-татарски, и Зуфар Явдатович сказал, давайте по-татарски. Я несколько слов хочу сказать по-русскому, потому что, к сожалению, молодое поколение, особенно мы, не смогли научить, чтобы они полностью понимали. наш язык татарский. Ну и русских тут достаточно гостей. Кибящево у нас жили трудолюбивые люди. Деревня была большая, и народу было много. Достаточно сказать, вот мы 48 55 первые, седьмые классы учились в двух параллельных классах. Двух параллельных классах. Это около 50, наверное, 51 человек было. А сегодня во всей школе, к сожалению, учатся не более 50 детей. Вот уже Зуфар дальше об этом говорил. Наш род, род Марван Бабайның, Минигөл әбинең, сегодня составляет 47 человек. Живые, здоровые. К сожалению, двух человек у нас нет. Младший мой брат скончался и племянник один. С невестами, зятьями сегодня здесь присутствует более 50 человек. Они приехали в деревню посмотреть, какой, какая деревня, и вот посмотреть, пообщаться. Должен сказать, что народ у нас трудолюбивый был. Ручную жали зерновые, на лошадях возили снопы вот на ток, и руками, китмен так называемый, молотили зерно. Вот было какое время. И люди трудились, трудились. Если бы им сегодняшнюю свободу дать, они бы вообще удивились бы, что вот когда мы первый раз сюда, на эту гору зашли с Панильблян, значит, по колено трава. Меня там, если отец бы поднялся, вам сразу умер, увидев, что вот такую траву не косится, к сожалению. Я считаю, что праздник удастся и удается. Фаниль, конечно, много тоже труда. Ему большое спасибо, он здесь большой труд привлек. Праздник большой сегодня. Будет, конечно, и изъяны, будут и критикующие, но тем не менее праздник состоится. Ну и хотелось пожелать, чтобы вот поколение молодых в честь 300-летия, через 30 лет, чтобы праздновали праздник и вспоминали о нас, о старшем поколении. И память о сегодняшнем празднике от имени нашей семьи я несколько призов или наград хотел вручить. У нас в деревне живет самая взрослая женщина, это Давлешина. Как? Шарифа, Давлешина Шарифа. Вот я хотел ее самой, к сожалению, нет, сын здесь, я хочу подарить, чтобы она вспомнила, что подарок, она живет вот очень давно и долго. Хотел бы этот самый. С нашей улицы самый взрослый мужской части это Габитов, Мидхат, Софиула. Мидхат абый кил әле монда. Авылның үсешенә зур өлеш керткән хезмәт ветераннарына, үрнәкле гаиләләргә һәм яшь парларга бүләкләрен дә тапшыра. Азакы вакытта без үзебезнең өйгә кайтып йөргән кебек, Муликов Ирек белән Муликов Зөлфияне кайтып йөрибез. Аларга бик рәхмәт. Рәис Марвановичның почетные званиелары, орденлары. Бу менә мин әйтәсем килә, сездән сорыйсым килә и тәкъдим итәм. Анарга әйтәсе килә, зур рәхмәт безнең территориягә, авылга, районга шул хәтлем ярдәм иткәненә. Рәхмәт аның шундый скромный, порядочный, безгә күз бас тегелектән үк менә шулай якты йөз белән каршы алып, бөтен проблемаларны помогает, решать помогает иткән кешегә. Озын гомер анарга. Зур рәхмәт, Илдар Шарович. Рәхмәт сезгә. Район хакимияте башлыгы Зөфәр Идрисов та Кәбәч халкының булдыклы, тырыш булуын ассызыклый. Рөхсәт итегез, барыгызны да бүгенге олуг бәйрәм белән район хакимияте исеменнән һәм дә күп милләтле булган Авыргазы районы халкы исеменнән чын күңелдән шушы Кәбәч авылының 270 еллыгы белән котларга. Бәйрәм белән барыгызны да! Кылган изге эшләрегез, тәртипле тормыш алып барганыгыз өчен барыгызга да зур итеп рәхмәт, иптәшләр. Сезнең тарихны беләбез. Кәбәч авыл советы территориясендә урнашкан авыллар арасында Кәбәч авылы иң олысы. Бүген үзенең менә шундый зур бәйрәмен үткәрә. Тарихы җиңел генә булмаган. И взлеты, и падения дип әйтәләр бит инде. Барысын да күргән. Но бүгенге көнне менә шушы кадәр халык дәррәү җыелып, шушы чараны оештырган икән, кунаклар җыелган икән. Шулай булгач, бүгенге көнне Кәбәч авыл советы һәм шушы территориядә урнашкан авыллар развиваться итү ягында гына. Бүген тормыш начар түгел, иптәшләр. Юллар бар, су бар, газ кергән. Халык матур итеп тормыш алып бара, здоровый образ жизни алып бара. Шулай булгач, безгә тагын нәрсә кирәк? Бүген бәйрәмгә иптәшләр буш кул белән килмәде. Беренче бүләк безнең менә шушы яхшы һава шартлары. Үзебезнең Сабантуйга, район Сабантуена җүнле погода булганы юк соңгы елларда. Но менә быел Кәбәч авылына беренче бүләк шушы Сабантуй бүләге булды. Буш кул белән йөрмиләр, иптәшләр. Икенчедән, авылны тагы да төзекләндерү, матурлау, бизәү өчен менә шундый бәләкәй генә бүләк, менә шундый сумма акча бүләк итәбез. Авыл советы иркенләп куллансын, акча акчаны тарта диләр. Менә шушында нульләр өстәлеп кенә торсын. Бу евро, долларда, юанда түгел, иптәшләр, үзебезнең без патриотлар, рублях, рублях. Сәхнә түренә төрле тарафлардан килгән хөрмәтле кунаклар да менә һәм бүгенге шатлык белән уртаклаша. Сәнгать осталары концерты да бар халыкны шушы тирәгә җәлеп итте. Ерак җирләрдән бәйрәмгә килгән кадерле туганнарыбыз, якташларыбыз, кардәшләребез, авылыбызның хөрмәтле өлкәннәре, дәртле яшь җилкенчәкләре, күркәм бала-чагалары. Без бүген бик матур, бик тә урынлы, кирәкле бәрем, бәйрәмгә җыелганбыз. Бу күңел ачу бәйрәме генә түгел, бу бик мөһим бәйрәмдер, чарадыр диеп саныйм. Беренчедән, буыннарны бәйләү, икенчедән, нигезне, ата, ана нигезен саклауга өндидер, димен. Ә нигезне сакларга кирәк. Нигезне сакласак, авылыбыз яшәр. Авылыбыз яшәсә, районыбыз яшәр. Районыбыз яшәсә, республикабыз яшәр. Республикабыз нык булса, илебез нык булыр. Бу нигезне сакласак, илебезне сакларбыз дигән мәгънә түгелме соң? Тормышта һәркайсыбыз үз юлы, үз язмышы, үз сукмагы бар. Бераздан төрле гаиләләр урнаштырган тирмәләр һәм аларда әзерләнгән милли аш-сулар конкурсына бәя бирү комиссиясе дә үз эшен башлый. Биредә кул эшләре осталары да үзләренең бихисап соклангыч эшләнмәләрен тәкъдим итә. Һәркем бу бәйрәмне көтеп алган, рәхәтләнеп ял итә һәм төрле спорт ярышларында да катнаша. Безнең э, токым башланган бит инде Акайдан 1680 нче елдан башлап менә безнең 10 нчы буынга хәтле килеп җитте. Э, шушы 11 буыннар менә безнең э, оныклар бит инде шушы шәҗәрәгә җыелдылар. Кунак булырга быел бит инде 270 ел Кәбәшкә. Шуңа күрә рәхим итегез, күп кунаклар килде, матур итеп бәйрәм, юртлар корып, бик матур итеп әзерләндек инде. Тырыштык, кулдан килгәнчә. Бәйрәм бик ошады, бик зур рәхмәт, оештыручыларга рәхмәт, сезгә рәхмәт. Бөтен халыкка, классташларым һәммәсен дә күреп шатландык, бик матур булды. Особенно рәхмәт Усманов Минрәис абыйга. Ул безнең инде күршебез, бер туганнар кебек бергә үстек, бергә яшәдек. Әти-әниләр, әби-бабайлар дигән кебек бик күңелле булды. Күңелләр тынычланып, рәхәтләнеп калдык. Зур рәхмәт. Менә шушы бәйрәмне минем бәләкәй абый организовать итте. Шушы хәтле шатлык, бәхетлек, бөтен күршеләр, авылдашлар белән очраштык. Без шушынарга бик шатбыз. Анарга бик зур рәхмәт бөтен авылдашларга и абыема. Иң беренче безнең Атитәрнең балутысын ул бетерде. Ни салды? Асфальт салды. Алланың рәхмәтләре яусын. Исән-сау тагы да анарга озын, озак гомерләр бирсен. Бергә Зөһрә киленем белән пар сандугачлар кебек яшәсеннәр. Озак итеп, озак итеп тапкан малларын, бәхетләрен, игелекләрен күрергә язсын аларга. Я Раббым, я Раббым, я Раббым. Шул менә минем әкрен генә сүзем әйе чыкмай. Зур рәхмәт аларга. Рәхмәттән башка бер нәрсә ни, бөтен туганнарымны, бөтен нәсел-ыруларымны, бөтенесен тигез итеп карады ул. Алланың рәхмәте, авылдашларны барыбер ташламай, әйе, ярар. Исән-сау булсыннар, барыгыз да. Рәхмәт. Бәйрәм бик матур үтте. Рәхмәт Рәис абыйга, Минәрәис Марвановичка. Менә ничә елга бер күрше авылларда булганы бар, менә әле бездә булды. Бик ошады. Рәхмәт Рәис абыйга, тагы бер мәртәбә әйтәм. Бөтен күрмәгән кешеләрне күрдек, 30 еллар күрмәгән кешеләрне. Бәйрәм көн озыны дәвам итә. Күптән күрешмәгән, ераклардан кайткан туган-тумача, классташлар белән күрешеп, туганлык хисләрен яңарту мөмкинлеге бу. Нәсел җепләрен барлау, киләчәккә шәҗәрәләрне әзерләү турында вәгъдәләшү урыны да. Менә без Себердән дә кайтып җиттек. Шундый зур бәйрәмгә. Авылда бик зур матур бәйрәм үтә. Рәхмәт барысына да. Шул хәтлем оештырганнар, шундый тирмәләр куйганнар, шундый бөтен азыклар, бөтен фамилияләр барсы да бар. Рәхмәт зур итеп. Бик шатлыклыбыз. Ул концертлар матур булды. Рәхмәт. Барсы өчен дә зур бәйрәм булды бу. Бик нык әзерләнделәр. Һәм инде аларга карап, без дә инде илһам алып, теге көтеп алган, теге үзебезнең авылга кайткан кебек көтеп алган бәйрәм булды ни өчендер. Чөнки без аларны бик якын итәбез. Үзебезнең туган авылга кайткан кебек бүген килдек бу якка табан. Шуңа күрә мондый егетләр булса, мондый булдыклы кешеләр булса, яшәргә була, Аллага шөкер. Аларга саулык, сәламәтлек телибез. Кибәч авылына Матур бәйрәм оештырдылар. Барсы да сәламәт булсыннар. Шатланып, куанып шушындый бәйрәмнәрдә ешрак очрашырга язсын. Менә бу без инде иптәшем белән бу апалар, менә сеңелкәшләр, моннан калганнары шушы балалар, барысы да шушы Давыт нәселеннән чыгып алган токымнар инде. Без менә шушы нигә бәйрәмгә шушы шәҗәрәгә әзерләдек, барысын да кешеләр үзләренең токымнарын, нәселләрен белсеннәр дип менә шушыларга без җыелдык. Бында инде бу авылда безнең булуыбыз теге э, очраклы түгел, чөнки без элек 90 елларда бу авыллардан без дөресен әйткәндә кайтып та кермәй идек. Чөнки шушы табигать микән, кешеләре микән, монда ниндидер мөнәсәбәт, һәрвакытта тулы заллар була торган иде менә Авыргаз районнарында. Стәрлетамак якларыннан килеп без монда кермәенчә китмәй идек. Бу беренчедән. Икенчедән әйткәндә инде, э, бу авылда бит инде безнең менә күпләребез белән таныш, безнең меценатыбыз, һәрбер артистның э, ихтирам иткән кешесе Минрәис Варварович Усмановтың авылы, Кибәч дигән авыл, Авыргаз районы. Инде без менә бүген ошо авылда килеп, ошо сәхнә түрләрендә без йырлар башкарып киткәнебезгә бик тә шатбыз. Чөнки инде Минәри Сарваров үзе безне ихтирам итеп чакырды ошо авылга. Һәм инде менә үзенең бергә гомер иткән, бергә эшләгән дусларын шушында кабул итеп, шунда бергәләшеп, бергәләшеп аралашып, э, бүген шундый байрамды, зур байрамды үткәреп җибәрдек дип әйтәйек инде. Соңгы елларда татар авыллары хәле мөшкелләнә дип күп сөйлибез. Ә менә Миңнерәис Усманов кебек асыл егетләр булганда, күп салалар гөрләп яшәячәк, аларда яшьләр дә бик теләп калачак әле. Бәйрәмдә район хакимияте исеменнән бирелгән 100 мең сумлык сертификат та авылдагы ихтыяҗларга ярап куячак. Кәбәчлеләргә киләчәктә дә бәрәкәтле, имин тормышлар насыйп булсын. И шундый матур бәйрәмнәр тагын кабатланып торсын иде. Мәшалла, әйттек бит инде менә шул кадәр матур көннәр, үзе кояшлы, үзе яңгырлы, табигатебез күкрәп тора һәм шундый бәйрәмнәр дә тагын күбрәк булсын иде әле безнең. Ә хәзер телевизор караучылар безнең тапшыруыбыз инде ахырына якынлашты. Инде туган илебезгә әнә шулай җылы яңгыр явып торсын. Аның уллары һәм кызлары бәхетле гомер кичерсен. Бүгенге программабыз шуның белән инде тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән-имин булыгыз.